Искренне рады вашим успехам. Хотели поприветствовать. Вот в Казанском Кремле есть добрые традиции. Большие успехи республики мы всегда проводим в разных форматах в Кремле. Спортта һәм башка тармакларда уңышка ирешкән фидакар хезмәткәрләрне Кремльдә хөрмәтли торган күркәм гадәт бар Рөстәм Миңнеханов. Әлеге балаларның яшенә карасаң әллә ни зур казанышлары да юк кебек, ә чынлыкта алар бик мөһим юнәлештә шөгыльләнә. Әлеге яшьләр архипелаг 2023 дип аталучы белем бюро проекты нигезендә узган пилотсыз авиация буенча ил күләм ярышларда лаеклы чыгыш ясады. Алар 22 төрле ярышта 13 алтын, 9 көмеш һәм 7 бронза медаль яулый. Рөстәм Миңнеханов бу яшьләргә зур өмет баглавын әйтте, аларга уңышлар теләде. Вы очень достойно выступили. Вот, пользуясь возможностью, хотел бы поблагодарить ваших наставников, ваших родителей, руководителей ваших образовательных учреждений, потому что все, что вы достигли, это не думайте только вы, ваши наставники, учителя, родители, они были вместе с вами. И, конечно же, вот этот уровень, надо двигаться вперед, останавливаться нельзя. 8-нче сыйныф укучысы Булат Нургалиев югары нәтиҗәләр күрсәткән, дроннар белән идарә итүче иң яшь оператор, ул 112 тапкыр уңышка ирешкән. Рөстәм Миңнехановка 11 яшеннән пилотсыз авиация белән мавыгуын әйтте. 20 дрон җыйган ул. Я представляю компетенцию эксплуатации беспилотных авиационных систем. Мин пилотсыз авиация системаларын куллану буенча компетенция тәкъдим итәм. Бу хәзерге хезмәт базарында бик кирәк булган иң катлаулы компетенцияләрнең берсе. Хәзер үк миңа төрле федераль компанияләрдән хезмәттәшлек турында тәкъдимнәр килә, әмма минем киләчәк планнарым Татарстан белән бәйле. Булат Казанда 6-нчы гимназиядә укый, мәгълүмати технологияләр һәм элемтә техникумында шөгыльләнә. Әтисе дә шунда эшли, ул Булатның устазы. Яшьләргә ярдәм өчен Рөстәм Миңнехановка рәхмәт әйтте. Благодаря поддержке республики. Республикадан ярдәм булганга күрә без шушындый зур уңышка ирештек тә инде. Яшьләргә тырышканнары өчен әфәрин дип кенә әйтәсе кала. Узган ярыш яшьләр өчен җиңү генә түгел, ә мөһим тәҗрибә туплау мәйданчыгы. Һөнәри осталык үсеше агентлыгы оешмасының генераль директоры Роберт Уразов әйтүенчә, Владимир Путин кушуы буенча пилотсыз авиация ярышлары ел сайын үткәреләчәк. Чөнки бу икътисад үсеше өчен бик кирәкле тармак. Это самая быстро растущая отрасль как в стране, так и в мире. Бүген бу илдә дә, дөньяда да иң тиз үсә торган тармак. Ярышлар барышында сез осталыгыгызны арттыра алдыгыз дип ышанам. Пилотсыз авиация өлкәсендә бүген зур карьера үсеше күзәтелә. Ул күктә идарә итү генә түгел, ә программалаштыру, яңа материаллар, гомумән киләчәк икътисадын булдыра торган күп юнәлешләр буенча күнекмәләр алырга мөмкинлек бирә. Пилотсыз очкычлар бүгенге тормышта төрле тармакта киң кулланыла. Аларны авыл, урман хуҗалыгында сәнәгатьнең төрле юнәлешләрендә файдаланалар. Шуңа күрә җиңү яулап кайткан әлеге яшьләр алдына зур максатлар куела. Сезнең осталыкны камилләштерүдә һәр яклап ярдәм итәчәкбез, ди Рөстәм Миңнеханов. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы.